Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Аграрийлар шәшү компаниясенә әзерме? Авыл уңганнары дөнья тоткасы. Ознакайда район башлыгы кубогына шахмат турниры узды. Әлмәт районында мунча янган. Янгын 28 мартта Урсала микрорайонында чыга. Аның мәйданы 20 квадрат метр тәшкил итә. Беренче мәгълүмат буенча янгынның сәбәбе электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бузу. Белгечләр сак һәм игътибарлы булырга чакыра. Әлмәттә муниципаль район советының уртак 27-нче сессиясе һәм шәһәр советының 26-нчы утырышы узды. Уртак сессияның көн тәртибенә 25 проект кертелде. 2022 елда районның контроль хисап палатасы эшчәнлеге нәтиҗәләре буенча төп доклад белән ведомство рәисе Гөлнара Насыйбуллина чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, хисап елында алар тарафыннан 7 миллиард 662 миллион сумлык бюджет финанслау күләме тикшерелгән. Ведомство беркетмәләре буенча җәмәгать судьялары тарафыннан 9 вазифаи затны штраф рәвешендә җаваплылыкка тарту турында 17 карар чыгарылган. Сессияда җир мөлкәт мөнәсәбәтләре һәм шәһәр төзелеше эшчәнлеге комитеты әзерләгән проектлар каралды. Бу генераль планнар Миңлебай һәм Клементей авыл җирлекләрендә җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләре. Район һәм шәһәр советы депутатлары шулай ук процедура характерындагы берничә документ кабул иттеләр. Сессияда район башлыгы Тимур Нугуманов 9 май бәйрәменә әзерлек мәсьәләсен күтәрде. Һәр ветеран буенча адреслы эшләргә, аларны игътибар һәм кайгырту белән кулашларга кушты. Сессия күренекле әлмәтлеләрне дәүләт һәм ведомство бүләкләре белән бүләкләү белән тәмамланды. Район башлыгы Тимур Нугуманов аграрийларның шәшү компаниясына әзерлеген тикшерде. Әлмәт муниципаль районы авыл хуҗалыгы белән идарә итү мәгълүматлары буенча, бүгенге көндә техниканың 98% ремонтланган һәм кырга чыгу өчен үз сәгатен көтә. Тулырак мәгълүмат Ләйсән Гариевада. Быел яз иртә килдем. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы белгечләре дә эшләр иртәрәк башланыр дип фаразлый. Камысмәгыйль авылында Чагылтау хуҗалыгы базасында Әлмәт муниципаль районының агроконференциясе узды. Анда Әлмәт районы башлыгы, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, крестьян, фермер хуҗалыклары җитәкчеләре, инженерлар, агрономнар катнашты. Вот самое главное, чтобы уже с завтрашнего дня у нас были звенья полностью укомплектованные, готовые, с механизаторами, с семенами, с удобрениями, со всей техникой, в любой момент готовы зайти. Язгы көрүшләрендә кулланылачак авыл хуҗалыгы агрегатлары тулысынча әзер. Авыл хуҗалыгы техникасына килгәндә тракторларның эше дә тәмамлануга якынлаша. Есть пару-тройку тракторов, у которых идет текущий ремонт, но это ничего страшного. На днях завершается и полностью вся техника, трактора, которые будут заняты на весенне-полевых работах, она готова. Хуҗалыклар тулы күләмдә дизель ягулыгында. Татнефть компаниясе ярдәме белән ташламалы дизель ягулыгына реестрларда төзелгән. Механизаторлар белән дә терлекчелек өлкәсендә дә кадрлар белән дефицит ди Фәнис Мисхатович. Шуңа да агрономнар, зоотехниклар, ветеринария табиблары белгечләре таләп ителә. Проблеманы чишү ягыннан ел саен 9-нчы сыйныф укучылары өчен Сарман аграр көллиятендә экскурсия үткәрелә. Бүгенге көндә анда Әлмәт районыннан 20-дән артык укучы белем ала. Надеемся, что эти молодые кадры в дальнейшем будут работать у нас на селе в Альметьевском районе. Конференциядә катнашучылар игътибарына бик күп файдалы, яңа һәм кызыклы киңәшләр тәкъдим ителде. Как только начинается массовый лед, выпускаем трихограмму. Это та бабочка, которая откладывает свои яйцо в яйцо вредителя. Вот это единственный метод, когда мы можем убирать вредителя в фазе яйца. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авыл уңганнары дөнья тоткасы. Моның белән килешми мөмкин түгел. Кайчандыр иген үстергән завод-фабрикаларда тир түгеп бүген кабат үз авылларына кайтып төпләнгәннәрнең тормышка мәхәббәтен әледән-әле күреп сокланабыз. Шундый апалар белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Татьяна Германовна Тришкина Койбыш районында туып үскән. Мәктәпне авылында тәмамлаганнан соң бозау караган, трактор йөрткән. Шулай да зур каланың мөмкинлекләренә кызыгып, Әлмәткә күченеп килгән. Биредә ул бораулау идарәсенең котельный операторы булып 33 ел хезмәт иткән. Пенсия чыккач та Васильевка авылына кайтып төпләнгән. Бисером я начала заниматься еще, наверное, лет с 50, потом бросила. Вот выйдя уже на пенсию, время есть, дети выросли, внуки выросли. Вот занялась бисером.
Сейленнәр белән чигелгән иконалар, картиналар, төрле бизәнгечләр буларның барысы да вакыт сорый. Мисал өчен уртача зурлыктагы иконаны чигү өчен көн саен 6 сәгать эшләп 6 ай кирәк булачак, ди Татьяна Германовна. Өстәвенә бу шөгыль сабырлык, яхшы күз күреме дә таләп итә. Тик шул ягы бар, ул әле вак моториканы үстерә, олгая башлаган бармак буыннарының эшчәнлеген тәэмин итә. Күбәләкләр яратам, кошлар яратам, чәчәкләр яратам. Җәй үземнең дәвремдә дә бик матур чәчәкләр үстерәм, яратам. Чәчәкләр, күбәләкләр, төшерелгән мендәр тышлары тастымаларның хуҗасы Оркия Рәхимҗан кызы Хәсәнҗанова. Буа районы Иске Суыксу авылында туып үскән. Тормыш сукмагы Төркмәнстанга кадәр илткән ханым 1996 елда гаиләсе белән кабат туган республикабызга күченеп кайтты һәм Васильевкага төпләнә. Каягына эшләсә дә, аның яраткан хобби булып чигү кала бирә. Элекке домоводство дигән дәрес була иде. Ни? Хезмәт дәресе дип аты инде. Хезмәт дәресендә кем чигә, кем бәйле иде. Мин чигүгә күптер внимание бирдем чигүгә. Анда инде яшь вакытта чиккәннәр алар биттеләр, әни инде калдылар. Бу инде менә пенсиягә чыккач, эшсезлектән аптырап дип әйтим инде. Шулай башладым табын чигәргә. Оркия апаның тизлеге дә шак каттырмалы. 4 көн эчендә ул ап-ак тукыманы күбәләкле болын итәргә сәләтле. Племянницаларыма, внучкаларыма бүләк итәм, конечно, күбесе бүләк итәм. Сез чиккәннәр тышларга дип куймагызларыгыз балалар. Да. Кызым да, особенно внучкам да казанда, менә бер внучкам КФУны бетереп шунда калды эшләргә. Ул инде бизәп куя, үзенең кроватендә минем подушкалар белән. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә Мәктәп классикасы Бөтен Россия проектын тормышка ашыру кысаларында районның мәктәп театрлары презентациясы узды. Иҗади чыгышлар тамашачыларны әкияти атмосферага чумдырды. Ну как тут можно скучать? Тут так прекрасно, такое солнце, такие облака, кругом птички, рыбки, ягодки, цветочки, а вон в пруду рыбка плавает. Театр яктылыкка нурга илтә. Балаларның спектакль куярга өйрәнүләре сәләтләрен ачырга, уй-хыялларын үстерергә мөмкинлек бирә, иҗади эшчәнлекне баета. Кругосорка, дочь солнца. Аня, для принцессы имя какое-то простенькое. Я всем желаю удачи. Спасибо за то, что вы, скажем так, принимаете участие в таком очень замечательном проекте. И сегодня мы посмотрим на вас, какие вы успешные, удачные и как вы себя можете презентовать. 2020 елда Россия Мәгариф министрлыгы ярдәме белән Борис Щукин исемендәге театр институты белән берлектә эшләнгән Мәктәп классикасы Бөтен Россия проекты старт алды. Бу елдан әлеге проект Әлмәт муниципаль районында да гамәлгә ашырыла. Проектта шәһәр мәктәпләренең 8 театр коллективы катнашты. Ну, Тихон, пора. Поезжай с Богом. Садитесь все. Ознакайда район башлыгы кубогына шахмат буенча ачык турнир үтте. Ел сайын уздырыла торган ярышларның быелгысы да зур оешканлык белән узып, анда Татарстан Республикасының җыелма командалары катнашты. Шәһәрнең шахматчылар клубында оештырылган ярышлар белән Илмира Шәрифуллина таныштыра. Кунакчыл Ознакай җирлегендә мондый турнир ел сайын уза. Ярышка Баулы, Актаныш, Әлмәт, Урыссу, Бөгелмә һәм Ознакай районыннан шахмат сөюче кызлар һәм малайлар җыйналды. Шахмат уйнау, фикерләү сәләтен үстерә диләр. Бүгенге турнирда 6 районнан 56 шахматчы катнаша. Я из Урусов. Мои достижения — это я один раз выиграл первое место в Ознакаево здесь же, только памяти одного воину афганистанскому. И занимаюсь я уже шахматами 10 лет. Учусь в 6 классе. Я занимаюсь шахматами 2 года. Мои достижения 5 медалей, 3-2 место. Я сейчас стремлюсь к 1 месту. Шахмат культурасы ул реаль кичерешләргә бай булган катлаулылык дөньясы. Шул ук вакытта шахмат ул характер тәрбияли торган спорт төре дә булып тора. Ярышка килүчеләрне сәламләп район башлыгы Марсель Шайдуллин Ознакайда шахмат спорты үсешен билгеләп узды. Уенчыларга уңышлар теләде. Районда шахмат хәрәкәтен үстерүдә зур көч куйган алдынгыларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды.
Азнакай районында шахмат үсешенә аеруча зур игътибар бирелә. Барлык мәктәпләрдә, балалар бакчаларында шахмат зоналары булдырылган. Балалар иҗаты үзәгендә шахматчылар клубында түгәрәкләр тулы куәтенә эшли. Бүгенге ярышларда Азнакайдан 4 төркем катнаша. Азнакаева 1. 12. Азнакаева 1, 12, значит, Азнакаева 2 будет играть 3 номера, 3 получается. Жирәбә салганнан соң ярышларның баш хөкемдәре уенның кагыйдәләре белән таныштырды. Невозможный ход. Это, значит, один ход прощается, второй поражение тоже. Ну вот мы играем по правилам. Яшь үзенчәлекләре исәпкә алынып, уеннар 2 залда үткәрелде. Уен нәтиҗәләре буенча Азнакай кызлары арасында 1нче урынга Ралина Гәрәева лаек булды, ә Азнакай малайлары арасында 1нче урында Кәрим Галиев. Командалар арасында 1нче урынны Актаныш командасы яулады, 2нче урында Баулы командасы, 3нче урында Бөгелмәлеләр. Язгы каникуллар вакытында балалар бергәләшеп, зирәклек һәм акыл ягыннан көч сынашып, үзара аралашып, дуслашып, кадерле вакыт мизгелләрен истә калырлык итеп үткәрделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.